Атна буе Кызыратада яшәдек. Бик гүзәл җирләр. Кошлары, җәнлекләре матур. Таңда чыгалар да һәрберебез белән сөйләшәләр, күңелдә шигырь туа, аларга мәхәббәт хисе уяна. Һәм менә сезнең киләсене белгәч, тиз генә берсен кәгазьгә төшердем. Кызыратада дус эзләү. Чыктым ишек алларына, димен җан иясен күрим. Әрем исен исни-исни, сиртмә койрык уйнап йөри. Безнең матур Кызыратага килдегезме, ди кунакка? Һавасы тартып китерә бөтен кешене бу якка. Анысы хак, һавасы саф, сиртмә койрык, алдамыйсың, бөтен нәрсә гүзәл монда, эш һавада гынамы соң? Кемне дә булса күрим дип, киттем күлдән күлгә таба. Сәлам бирдем һәрберсендә йөзеп йөргән балыкларга, бак та бак, ди, миңа кара, зәйтүн төсендәге бака, буа күл өстен тутырган, мин чумып калдырган алка. Килдегезме кунакка сез? Ди суда йөзгән бүдәнә. Камышлык төбендә оям, шунда балаларым әнә. Ары күлдә тәкәрлекләр, бар таҗлары башларында. Биресендә, ди ул, ләкләк җирдән таба ашарына. Дусларны мин болыннардан, Кызыратадан эзләп йөрим. Дустың булырга риза дип, сиртмә койрык эздән йөри. Рәхмәт!